Исәнмесез, сіз Татарстан 24 каналында полиглот тапшыруын қарайсыз. Сізнің білән мен Гүлүсә Сыңғатуллина. Бүгінгі тапшыруда бишура сөзіне күзәту ясарбыз. Бишура сөзінің осыл мәғнәсі маймыл боласы. Бұрынғы түрки тілде бәшин, мәшин, яғни маймыл деген сөз. Халық аңлауынша жын баласы, жын қызметшісі. Татар тілінің аңлатмалы сөзлігінде йорт иесі, йорт пәрі деп берілсе де, өзіншәліклері білән оннан айырыла. Йорт иесі татар халқы мифологиясында йорттағы именлікні сақлай тұрған зат. Оны үй хужасы деп те әйтәләр. Дебиес татарлары негіз иесі деп атыйлар екен. Нуғайбек күрәшінләрін үй атасы. Тамбов татарларында йорт бабай яки бабай. Йорт иесі һәр бір үйдә диярлек була. Бигрәк тә берничә буын яшәгән бұрынғы нигезләрдә. Ул гомер-гомергә үй сакчысы дип исәпләнгән. Йорт җирне, каралты Куранны янгыннан, тавышлардан, караклардан саклаган. Йорт иесе кеше күзенә бик сирәк күренә. Әмма хуҗалар иләренә саксыз карасалар үзенең барлыгын сиздерә икән. Бишурадан аермалы буларак йорт иесе йортта шаярмый, хуҗага файда китерә дип ышанганнар. Хәзер инде бишура сүзенә дә тукталып үтик. Ул еш кына бұрынғы баш киеме кигән бәләкәй гәүдәле хатын сүрәтендә күренә икән. Бишура гадәттә аулак урман болыннарда яшимеш. Көнбатыш Себер татарларының кайбер төркемнәрендә сары чәч дигән затларга туры килә. Бишура русларының кикимырысын хәтерләтә. Кайбер яклары белән Ноян Ральфка да охшаган. Википедия бишура турында булай дип яза. Бишура татар халкының мифик җан иясе. Буе аршин ярым, иңе аршин була. Башына ирпәк салып йөри икән. Ул бәрәңге базларында, идән асларында, ташландык мунчаларда тора. Бишура бар кешенең дә өенә ияләшми. Ул ияләшкән иләрдә аңа үзенә аерым бүлмә калдыручылар да булган. Бишура өйгә ничек килеп керәсең? Татарлар моны булай аңлаталар. Әгәр кеше өенә озак вакыт мич чыгармаса, аннан соң шунда яши башласа, шул вакыт бишура пәйда була. Бишураны өйдән куып җибәрү чаралары бармысың? Берәүләр әйтә, моның өчен өйне сүтәргә һәм икенче урынга салырга кирәк ди. Икенчеләр өйгә аю кертүдә җитә һәм бишура кача диләр. Хуҗаларга бишураның зарары тими, ләкин ул аларны төрлечә борчый, мәшәкатьли. Төнлә кычкыра, уйный, көлә, шаяра, мич үшкәсен ача. Әйберләрне икенче бер урынга яшереп куя. Татарларда аның турында шундый әйтем дә бар. Кая югалды бу әйбер? Бишура урладым әллә? Ышанулар буенча бишура өйдәге ир кешеләрне, бигрәк тә ялгыз тора торган егетләрне шаяртырга ярата ди. Я йоклаганда килеп муеныннан буа, я төшкереп куркыта, я өстенә утын агачы киез итек ыргыта. Бишураның кайберсе шулай бик шаяручан булганга, өйдә торырлык чама калмагач, хуҗалары өйне ташлап та китәләр икән. Шулай да бишураның яхшылары да очрый. Бишура кайбер кешеләргә ияләшсә, өй хуҗасы бай ди. Йорт башлыгына нәрсә кирәк булса, бишура барында табып китерә икән. Бишуралар яшерен хәзинәләрне беләләр имеш. Казан арты Дебиес якларында бай кешене бишуралыдыр бу диләр. Бишура бар чагында байлыкта яшәгән кешеләр яхшы бишура китсә белгенлеккә төшәләр икән. Бишураның теше булмаганга аңа ашарга буламык ясап куя торган булганнар. Татар исемнәре сүзлеге бишура сүзен би-бәк шурасы, баласы, би-бәк игенчесе, хезмәтчесе, сугышчысы дип аңлата. Бишура персонажы татар әкиятләрендә һәм берничә әдәби әсәрдә дә очрый. Мәсәлән, Мансур Гыйләҗев һәм Туфан Миңнуллин пьесаларында. Мансур Гыйләҗевнең Бишура исемле пьесасында кеше күңеленең ике ягы – өмет һәм өметсезлек, яктылык һәм караңгылык, яхшылык һәм явызлык, тугрылык һәм мәкер чагылышала. Кеше күңелендә мәңгелек көрәш бара. Мансур Гыйләҗев драмада яктылык, яхшылыкны Бишура образы аша бирә. Әлеге шартлы мифик образ реалистик күренешләр белән бәйләнештә тасвирлана. Шушының белән тапшыруыбыз ахырына якынлашты. Бүгенге тапшыру сезнең өчен файдалы һәм кызыклы булгандыр дип ышанып калабыз. Мин Гөлүсә Сыңғатуллина, сезнең белән сау булышам. Киләсе очрашуларга кадәр.